Xeyri saatta hörmetli dostlar, Öfü vaqti 12 saat 20 minut. Demek ki Öfü vaqti tapşırılan tыңлайгыз hem qarayğız. Biz her vaqtdagi satura efirde işleybiz. Bizning tura efir telefondары o'zgarishi 295-97-72, Öfü qalanın kodu 347. WhatsApp hamdары 8-937-37-40-24-24. Bizning әңгәмәгә her vaqtdagi saat qo'shila alahıгыз. Hem bugünkü bizning tema muzika aşa ilhiyarlik. Muzika aşa ilhiyarlikte birге буламы балаларга, юкмы дигән һорауга әлбиттә без Газел Мөхәммәтов исемендәге гимназия интернат директоры Ринат Рифулы Халиковты сакырдык. Һәм инде Башкортстандың атказанган артисты Газел Мөхәммәтов исемендәге гимназия интернат укытучысы Флорис Винарисулы Хисамиддиновты сакырдык. Хәерле көн дип әйткәндәшә. Мына безнең дип әйтәм, чөнки мин үдемдә был гимназияга нык якынмын. Безнең гимназияла музыка аша илһиярлек элеглектән уятылды. Ул элеглектән алып барылды. Хәзерге мәлдә ул эшләр алып барыламы, юкмы? Хәмәт Фатих, хөрмәтле тамашачылар. Исен әйткәндә, ул мин кешеләр белән һөйләшкәндә иң беренче башлайм, ничек безнең гимназия Мөхәммәтов ошо дөньяга килеп сыкты икән дип. Менә ул Сталин вакытында 1943 елда хуш вакытында безнең гимназия асылды. Балалар йортының 3нче балалар йортының основасында булды инде. Ул ата-әсәләр, кемдән балаларның ата-әсәләре кемнәр хугышта мәрхүм булып калгандарын, шул балалар безгә шул мәктәпкә килделәр инде. Тәрбияләр өчен. Красная армия өчен оркестр, духовой оркестрларга пополнение эшләр өчен менә шул балаларны өйрәткәннәр инде. Бүген көндә безнең Газел Мөхәммәтов исемендәге гимназия интернат ул шул ук эшен алып бара. Чөнки менә безнең балаларыбыз бүген укып беткәч, улар военно-дирижерский кафедрага керәләр. Военныйга бармаһалар да, улар гражданский институты, Уфа сәнгать училищесына, Заир Исмаилов исемендәге институтына баралар. Һәм Казан консерваториясына, Мәскәү, Санкт-Петербург, шуңа без балаларны һаман өйрәтәбез, үстерәбез, безнең уен коралдары белән өйрәтеп. Менә шул ук Һез укытучы буларак бит инде Флорис Винарисович күпме укучыларны сыгарып җибәрмәнегез бит инде. Һезнең канат астында күпме балалар үсте. Елдар дәвамында ошо балаларда үзгәреш бармы, юкмы? Менә мәсәлән, шул ук 10 ел, яисә 15 ел, 20 ел элек укыткан балалар, хәзерге балалар моннан аерыламы? Әгәр дә аерыла икән, нимә һәм? Айырлар дип уйлайм, тәртип ягынан. Элекке балалар күбрәк укыйлар инде. Хәзерге китапты әз укыйлар. Шуннан һиделә. Бу инде төрле мына смартфондар безнең барлыкка килде бит инде, интернет барлыкка килде. Без укыган сакта без инде теге русча әйтмешләй тапык менән йөри торган анда берендә дә уенда башка бер мәлә булмай торган. Хәзер бит инде интернет килгән аркасында шугала шул тәэсир итәме, юкмы? Интернет бер яктан ул бик яхшы. Бик яхшы. Менә мәсәлән, элек без укыганда интернет юк иде бит. Информация почти на нуле ине. Ул элек пластинканы тыңлап кына кемдер виртуоздар уйнаган, шуны тыңлап кына үтә ине бит инде. Хәзер интернет асаһың. Хәзер еңелрәк шул яктан. Нимәгә? Чөнки без элек интернет булмаган сакта без үзебез барып, эзләп, табып эшләй торган. Хәзер бит менә кул астында бөтен нимә. Шуңа әзрәк дөрес Флорис ага әйтеп әйтәм инде, чөнки мин аны күрәм. Безнең вакытта, хәзер әлеге вакытта балалар эргәһендә виз тоталар, шуңа аларга еңелрәк. Моннан да менә нотный материал буенча еңелрәк. Менә уйнау, мәсәлән, шул ук әсәрдән менә әсәр уйнаган сакта ничек дөрес уйнарга кирәк бит инде бит. Онда булһа, ничек ноталарны һуларга, кайһы вакыт токтарга кирәк бит инде. Шундай материалдан өйрәнгән укучылар бар менә. Кайһы бер кешеләр китап укып аңлаешлы алалар, үзенә тәэсир итәләр. Кайһы берләре бит инде кирһенсә тыңлап, шуны отып алырга әзер торалар.
Біздің гимназияға 3 бала шулай етіп келгендер вақытында, мына шу 2 ел ісінде 3 бала келген ютубтан үйреніп. Мына фортепианонан, но пианисттар сын айтканда олар айтерлер, ал айтып барыбыр үйреніп болмай, Мацуевин точно келіп сықмайын шу вақытта. Но олар андай дірек кіна өнер үсінгені үйренелер де, келіп, бұна біз үйрендік, самоучкалар, біді алығыз деп. Бар шундай балалар. Мен хатта қайбірінде өзім фортепианоға отырғанда, мен гел ислейм. Қол ұшлай боларға тегіш. Ісінде алма, яйха апельсин, әфлисун. Оқытусыны бірілі алмаштыр алмай. Бары-бар. Амына ұлында оқу ғана түгіл. Бұнда бетінде біздің балалар бірінші ертенсектен алып түшқа деклем олуында дүйім білім алалар. Хәм енді түштен хуң түрлі мақсус білім, олда бұлға музыка яқтан алалар. Һез нисек уйлайһығыҙ? Мына икенсе бөтөнләй гимназия интернаттарға оҡшамаған был гимназия. Бында инде күптәре бит инде 2-гә тиклем уҡый, аҙаҡтан ваҡыттары бар, ә беҙҙең музыканттарҙың ундай ваҡыттары юҡ. Балаларға нагрузка ныҡ киләме ошо саҡта, юҡмы? Нисек уйлайһығыҙ? Беҙҙең балаларыбыҙға дәүләт гимназияларында кемдәр уҡый, интернаттарда. Беҙҙең республикала улар 12. Шуға алар нагрузка алалар инде. Сөнки анда профильное направление барыбыр. Мына Рами Гарипов гимназияны инженерный лицейді алған, беҙҙең гимназияны алған, аларның инженерный направление белән эшләйҙәр. Рами Гарипов гуманитарный или математический белән эшләйҙәр. Беҙҙең музыка яғынан алабыҙ инде. Сөнки беҙҙең үҙебеҙҙең өс төрлө направлениелар булғас, мына кемдәр теләй музыка, олар беҙгә киләләр. Кемдәр гуманитария, Рами Гариповка инженер булам тип или нефтяник, олар инде баралар. Беҙҙең художественный бар бит инде Давлет Килиев исемдәге художественный интернат. Вот кемдәр теге художественный яҡтан итәләр, улар шунда керәләр. Но нагрузка колоссальный мында әйткән киләр, уса әйткәндә. Сөнки беҙҙең бит мына иртән торалар сағат 7 яртынан ул юынып сразу дәрескәргә бармайҙар. Улар башта беҙҙең зарядка. Мына беҙ яңынан ҡайтарҙык, сөнки мына Флорис ағай ул һеҙҙә эләктегеҙ шул ваҡытта. Мына беҙҙең пандемия ваҡытында беҙ аны юғалттык. Шунан хәҙер бүгөнгө теге традициялар тип әйтәм, беҙ ҡайтарабыҙ. Сөнки мына ул теге воспитание яғына ул кәрәк ул. Балаларҙы өйрәтергә, эшләргә беҙ. Улар бында йәшәйҙәр. Улар мына зарядканан башлап, шунан һуң завтрак, шунан дәрестәргә баралар, дөйөм белем алалар. Андай олимпиадалар, Гагарин кубкаларда ҡатнашалар беҙҙең балалар. Шунан һуң уже мына дополнительное образование теге музыка яғынан уже инструменттар белән, ойын ҡоролдары белән. Хәҙерге мәлдә нисә инструментҡа һеҙ дәрес бирәһегеҙ? Нисә, мәҫәлән, баян, фортепиано, ул бит инде шул уҡ төрлө труба, валторна, ул күпселек рәүештә бит инде ҡабул. Элек мына мәҫәлән фагот була торған, бармы? Бар фагот. Габой да бар беҙҙең. Габой бар. Әлбиттә, ул баритонды мин әйтеп тә тормайым. Тубы. Һәм бөтә булған. Өрөү инструменттар бөтәһе лә бар. Мына өрөү инструменттарын алып ҡарағанда, шунан барлыҡҡа килә бит инде беҙҙең бәләкәй оркестр һәм инде өлкән оркестр. Бында Уртаса оркестр беҙҙең бар. Уртаса тағыла оркестр бар. Һәм бәләкәстәр бар еще. Подготовительный. Шул бер оркестрдан икенсе оркестрға күсер өсөн беҙҙең мин уҡыған саҡта әйтәйем дә, ниндәй ҙә булһа иерархия була торған. Әгәр дә һин ошо инструментыңды дөрөҫ ҡуллана белмәһәң, һин бер нисек тә икенсе оркестрға күсеп китә алмайһың. Хатта йәшең етһә лә. Шулай уҡ. Шул традиция, ул дөрөҫ ул. Оценка булырға тейеш. Сама оценка тип әйтәбеҙ бит. Үҙеңдең ступенька. Бала белергә тейеш. Развитие менә нисек булырға тейеш. И после какой ступеньки икенсе оркестрға. Хатта егеттәр дә була торган, бәлки ул өлкән оркестрда булырға тейеш, әммә ләкин ул һаман да уртаса оркестрда йөрөп яткан һәм инде мына мин күстем тип хатта ҡыуанып йөрөгән мәлдәре лә бар ине. Бында тәрбиәви эш яҡтан да алып ҡарағанда гимназия әлбиттә музыка аша ғына түгел илһөйәрлек туйҙыра, шул уҡ дөйөм белем алғанда ла бит инде. Хатта иртәнсәк килеп торғандан иң беренсе беҙҙе өйрәтә торғайнылар, ул нимешләргә, үҙеңдең карауатыңды матур итеп тороп элеп ҡуйырға бит инде. Бында эштәр алып барыла, үҙем дә беләм. Мына төплөрәк әйткәндә, тағы ла ниндәй эштәр алып барыла? Беҙҙең мында бүгөнгө көндә
бар совет мәктәбе, безнең вакытында булганмы юкмы белмәйм. Безнең бар президент бар, 11 класс укучысы. Улар мына патриотик яктан да, тәрбияви яктан да һәм бүтән яктан да күп массовый секторларда эштә алып баралар. Һәм мына безнең без әйттек, бүген направление музыкальный булһа, без дөйем ягына нык карайбыз. Чөнки мына безнең балаларыбыз, уларга ЕГЭ, ОГЭ язарга кирәк барыбер. Моны беркем дә кысалмый инде. Шуңа безнең әйбәт традиция бар, безнең яшь укытучылар безгә киләләр эшләргә. Безнең традиция, безнең өлкән укытучылар да бар. Чөнки последовательность булырга тиеш. Яшь укытучыларда кемдер өйрәтергә тиеш инде. Шунда преемственность ул бар. Дөйем яктан да, музыкаль яктарында да укытучылар шунда укыта. Безнең әйбәт нимәләрен әйткә килә, мына дөйем яктан без нык упор эшләнек, безнең укытучылар да сыгарыга на учитель года. Былтыр безнең Мулагалиева Лилия Канафовна, ул абсолютный победитель булды рус теленнән һәм әдәбият теленнән. Албарысы 3 урында алды һәм абсолютный победитель булды. Безнең Гүзәл Зульфаровна Худайбердина, ул спецприз БГУнан алды, башкорт теленә укытучы. Без аның белән туктамадык эшебездә. Без икенче яшь укытучыларда карап, аларды үстерергә тырышабыз. Һәм безнең мына яшь укытучылар киләләр музыкаль яктан инде. Мына безнең өлкән агайлар, аларды өйрәтәләр. Нисек эшләргә, нисек яшь егет килеп, официант училищены бетеп, институтты бетеп килеп, анда сразу эшкә тотынса, аннан килеп сыгылмаска может, ул испортить та может дип әйтергә кирәк. Бала монан да идара итеп белергә кирәк бит инде. Уга ниндәй дә буга мотивация бирергә кирәк бит инде. Уга, мәсәлән, Башкасын табарга һәр баланың үзенең коды була бит. Һәм бит инде унда 11 класска тиклем, 5 класстан 11 класска тиклем укыйлар, һәм ул вакытта бит инде балаларның үзгәреш мәлләү бит инде. Ул да булһа тавыш, ул да булһа характер бит инде. Шул характерды дөрес тутырышында бит инде иң беренче нишләптер тәрбиясеннән тыш һинең укыткан мына спецпредмет дип әйтәбез инде, укыткан укытучы гел һине тотып тора торган. Һин булай, һин тегеләй. Юганды тоткан һамак. Тагыла безнең бит инде был эшләр буенча унан тыш бит инде безнең патриотик дип алдык бит инде. Патриотик үстерүдә әлбиттә беренче булып тора ничәптер минеңсә үләм безнең тынлы оркестр. Һәм инде безнең барабанда хугысы кызлар. Ул бит инде әлбиттә үзеңнең илеңә һәм инде үзеңнең республикаңа ниндәй дә булса патриотик йырдар. Тагыла мәктәптә укыган сакта тагыла истә калган нимәһе. Бында йырдарды гына түгел, мына башкорт халык йырдарын, урыс халык йырдарын һәм уларның безгә риваятларын өйрәтә торганнар. Ул да булһа тарихын, мәсәлән, Буранбай, Азамат, Абдрахман йырдарының тарихын ала без кайта торганнык. Был эшләр буенча һәлеп үтәгез. Бұл эшләрдә безнең укытучылар башкорт теленнән укытучылар, улар үзләренең программаларына индергәннәр, чөнки мына бүгенге көндә балаларга улар уйнайдар, нимә уйнаганды белмәйдәр. Шундый нидәр бар инде. Яшь, безнең вакытта безгә һөйләп, аны башта һөйләп, шуннан өйрәтә торганнар. Хәзерге вакытта шулай итеп укытучылар алып баралар, но укытучылар кемләрдә укыйлар, курайсылар, думбравсылар, кылкымысылар инде әйтеп килә. Мына башкорт телендә балалар утыралар, бөтәһләр тыңлый. Ул мына скрипач булһынмы, анда пианист булһынмы, духовик булһалар, улар тыңлайдар уже андый нимәләрдә. Без үзебезнең милләтнең тарихын һөйләйбез. Укытучылар булар. Мына бүген асык дәрестә булдым безнең Алба Расим Ахмадуловна бүген Салават Юлаев турында һөйләнде. Бик нык матурын әйтеп тыңланым. Кисә безнең яшь укытучы дәресен күрһәткән, асык дәресен алып барган. Бүген безнең ул укытучы күрһәтте. Разница бар бит анда. Мына яшьләр улар методика буенча, в ГОС буенча весь дәресен алып барды. Монда шу хәтлем тәмне тыңларга, мына өлкән укытучылар һөйләгәндә, балалар да яраталар шундый нимәне. Шуңа без анда эштә алып барабыз икән дә. Безнең воспитательләр битендә тоже улар һәр вакыт без хәзер мына хуңгы вакытларда без беләбез инде нинди вакытлар һәр килеп сыкты. Без үзебезнең илебездә, үзебезнең Россиябездә күбрәк һөйләргә балаларга тырышабыз.
Беҙҙең флаг тураһында, гимнлар тураһында, герблар тураһында. Шуңғайын оркестр менән уйнаялар гимнды. Оркестрда обязательно беҙҙең вот мына дөрөҫ әйтәһегеҙ, патриотический йырларҙы, совет ваҡытында йырларҙы беҙҙең балалар йырлайҙар. Иртәнсәк торған мәлдә инде. Иртәнсәк беҙҙең аны хәҙер бөтә мәктәптәрҙә понедельниктан башлап улар флагтарыбыҙҙы сығарыу һәм гимнларҙы әйтергә беҙҙең особенность бар. Беҙҙең гимнды үҙебеҙҙең оркестр уйнай. Беҙ фонограмманы включать итмәйбеҙ. Тағын беҙҙең гусаркалар, барабанщицалар тип әйттегеҙ. Улар выстраиваться. Беҙгә ҡунаҡтар киләләр, госоргандарҙан килә, министрлар да киләләр. Улар беҙгә ҡарап аптырамайҙар, но восхищаются. Исенә әйткәндә, сөнки беҙҙең шундай особенность бар. Мына оркестрға килгәндә, оркестр бит инде беҙҙең гимназиябыҙҙың мына хатта был инде беҙҙең кесе оркестр. Был Кесе оркестр уйнап ултыра. Бөтәһе лә нота менән. Хатта ҡыҙҙар да бар. Хатта гитарала ла. Мында бас гитарала уйнап ултыралар. Беҙ уҡығанда ундай нәмә юҡ ине. Фәнрәйштең уҡыусы бас гитараны. Мына был бит инде кесе оркестр беҙҙең. Был кесе оркестр. Мында 5-7 класста. Дирижерыбыҙ тоже үҙебеҙҙең выпускник. Демәк, күп уҡыусылар кире әйләнеп ҡайтып, яңы балаларға тәрбиә бирә бит инде. Да күпселек рәүештә хатта алып ҡарағанда ла беҙҙең республикалабыҙҙа данлыҡлы кешеләргә һанап үткәндә, мин белеүемсә беренсе әйтергә кәрәк, Фәрит Идрисов дип әйтәм инде. Был беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың гимны авторы. Һәм инде Нурдаутов әйткәндәй, өҫтәүенә мына хәҙерге йәш артистларға алып ҡарағанда Тимур Рамазанов, Загир Занединов, Ришат Рахимов. Главный дирижер булды беҙҙең оперный театрда. Муталов Ғайнетдин. Мына һеҙ, Шагит Муллахметов. Рахмат инде. Былайсын әйткәндә, мына беҙҙең Ҡара начальник культуры, потом беҙҙең Сафин Ильяс, ул да начальник Архангелда була торғайна, мәҙәниәт начальнигы Харсибайда колледжда уҡыты, оркестрда алып бара. Ул бына, кстати, беҙгә пятница ҡунаҡҡа килә оркестры белән. Беҙҙең выпускниктар, беҙ үҙебеҙҙең уҡып бөткән уҡыусыларҙы көтәбеҙ. Мына улар институтты бөтһәләр, беҙгә кире ҡайтып уже уҡытырға тип теләйбеҙ. Сөнки мына ошо гимназияны уҡып бөткән бала, ул кире ҡайта. Сөнки һағындыра. Улар йәшәйҙәр, улар килеп уҡымайҙар. Мына һеҙ бөгөн ниндәй сағыштырҙығыҙ ҡала мәктәптәре белән. Беҙҙең аура икенсерәк, һеҙ үҙегеҙ беләһегеҙ. Сөнки мына балалар мында йәшәйҙәр. Улар бер-береһе белән йәшәйҙәр, уҡыйҙар, бергә ашайҙар. Шуңа улар бер-береһен ағай белән, или ҡусты белән апай тип ҡарайҙар бер-береһенә. Шуңа уларҙың... Ниндәйҙер туғанлыҡ ептәре барлыҡҡа килә. Нисек тә булмаһа ла, мына хәҙер мин чатта асып ҡарағанда ла, минең үҙемдең бергә уҡыған класташтарымдың чаты бар. Беҙ алар менән аралашабыҙ, беҙ алар менән һорашабыҙ, нисек, ҡалай. Бынан тыш, беҙҙең тағы ла алып ҡарағанда данлыҡлы тип әйтәйек микән, тип әйтергә лә булалырҙыр инде. Мәскәүҙә төрлө хәрби оркестрҙарҙа уйнаған беҙҙең дирижер булып йөрөгән егеттәребеҙ ҙә күп бит инде. Мына Азат Әхмәт улы Шахмухаметов, ул бүгін Росгвардияның оркестр Галеевич, Азат Галеевич, ул бүгін полковник, руководитель образцового коллектива Росгвардии России, Россияныка, главный дирижер. Шунан һуң Арслан Рыскулов, Римский Корсаков, Санкт-Петербургский военно-морской флоттың дирижеры Даянов, Марат Гаянов, ул беҙҙең Центральный военный округтың дирижеры. Беҙҙең егеттәр мына ҡасан 1-2 ай ғына элек отпускка ҡайтты, Мурманскийда оркестрда эшләй инде. Хәҙер мына Мурманский военный музыкальный училищеға керәмте, кәрәк неяларға әйтенде. Ҡырмыҫҡалы егетме? Ҡырмыҫҡалы егете. Азат. Тубала уйнай. Фамилияны күптәр бит инде. Күпме бына шундай шәхестәр сыҡҡан. Мин, әлбиттә, үҙем беләм. Һеҙҙең ошо шәп гимназияға нисек эләгергә? Нисәнсе кластан эләгергә була?
Һәм инде, мәсәлән, баланы алып килергә кемдер бәлки кызыккандыр, баланы алып килеп, ниндәй этаптардан үтәсәк был бала? Әйтәңме, или мин әйтәйме? Значит, ритмика Мгм. ер тыңлайбыз. Слуховой анализ деп әйтәләр. Әй, Ишетә, колак ишетен, эске органдар без тада булсын ишетен дигәндәй. әй. Шул медицина яктан карайбыз бит. Медицинага Обязательно обязательно ул безнең череп беренче мозговая урын. травма булырга тиеш түгел. Потому что өргән чакта ул ярамый. Мгм. Если андай травма булса, Әгәр дә басым бар икән башта әйбәт. Мгм. давление. Һәм рус теле белән математика тестирование үтәләр инде. Бөтә балалар. Димәк, 5нче сыйныфтан класстан кабул итәгез һәм инде 11нче класска тиклем уже күтәреп торып мендерәгез инде бит. Тырышабыз. Но 5нче класска балаларды алып киләләр, ата-әсәләре. Но безнең моны бүгенге көндә алган без 3-5 класс алдык АБВның. Мгм. Но малайдар, кстати, малайдар безнең хагынып әсәяталарын кайтып китәләр. Мына кызлар калалар, Кызлар укыйда. калалар, менә оркестр А малайдар илайдар. Белеке кайтып оркестр килә. тик кызлар утыра. Ай. Моны бит. Без аптырай, нишләп безнең духовой оркестр тик кызлар гына, андай егетләр кирәк основном безгә. Мына малайдар әсәләрен Хатта хагынып мин кайтып китәләр. видеола күреп киткәннем, анда барабанда кызыка уйнап ултыра. Әй, шулай әйтәм бит. Камилла Кызлар. безнең Камилла шикелле булды, күрсәттеләр. Ай без аны әзерләйбез. Ул дирижер булам ти һәм нык хәзер әзерләнә. Быел 11нче класста бетеп институткамы или военныйга тырышам керергә тиеш. Без шуңа әзерләп тырышабыз, аны поддерживать итәбез безнең выпускникларны. Кичә осрашу булды безнең мәктәптә. Менә военный кафедраны килде Мәскәүдән Федоров дигән Федоров. дирижер, полковник. Уже егетләрне карап, тикшереп сакырды инде укырга. Димәк, Башкортстан алдан эш алып барыла инде. Алдан шуны бар. Не профориентационная работа шундый. Хәзер шундый бит инде. Мода дигәндәй. Мына вот безнең Уфа сәнгать институты белән, Уфа сәнгать училище белән, Салават колледжы белән, вот пятница безгә мин әйттем, әйтеп сыктым, безгә Илья Сафин килә. Без шунда договор, соглашение о сотрудничестве узаның белән официально подписывать итәбез инде. Шуннан һуң мына бүген юридический институт белән, чөнки безнең балалар укып бетәләр, музыкаль ягына карамайдыр, улар төрле якка баралар. Безнең юридический институтка безнең балалар да алалар. Чөнки анда духовой оркестр бар МВД. И безнең бүгенге көндә мына былтыр бер малай керде, өченче. Минем малай керде. Ике Алмаз. Ике малай былтыр керде. Даниил Шагивалиев, то есть. Әлгәле егет. Вот шул ел хайын безнең егетләр шунда укырга инәләр. Хезмәт итәләр. Шуннан Анда минем классташым кем эшләй шикелле, Денис Рябычин. Юк, хорда эшләй, Рифмир. Хуснудинов. Хуснудинов. Һәм инде монда безгә хәбәрдар килә. Татьяна Васильевна кайнар сәламнарымды әйткергә теләйм дигән. Уга 2005 елдан кайнар сәлам сыгарылыштан Лилия, Зилә, Фәридә, Гөлчәсәк һәм калгандар дип язгандар. Фәридә, Гөлчәсәк йырлайдар. Афарин гимназия дип язгандар. Киттек. Фарида Газалова. Ага. Так, бuna шундай да хәбәрдар килә. Салават районы. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирдә эшләбез 295-97-72, Фукаланың коды 347. WhatsApp андары 737-34-24-24. Барлык булган һорауларыгызны безнең тура эфир аша yetkir алаһыгыз, шылтыратыгыз. Без инде темабызны дәвам итәр алдыннан һава торышына күз алып үтәйек. Республика халкын. С 16 ноября погода в Республике Башкортостан будет определяться областью пониженного давления. Ожидается переменная облачность, ветер неустойчивый слабый, возможны небольшие геомагнитные возмущения. Температура воздуха ночью и днем будет -6, -8 градусов.
Успейте забронировать путевку в санаторий «Зеленая роща» до конца года. Отдыхайте в январе. Лечение, питание, проживание всего за 2550 рублей в сутки. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. С 14 по 20 ноября дары Камчатки в Уфе. Чевыча, белорыбица, тунец, палтус, красная икра. Дары Камчатки на площади перед универмагом «Май» и у Дворца спорта. Шулай деп, хөрмәтле достар, без инде тура эфирда эшләйбез. 295-98-72 Өфе калаһының коды 347. WhatsApp андары 2937-24-24. Музыка аша илһөярлек дигән безнең темабыз. Һез дә безнең темага кушыла аласыз, үзегезнең барлык сорауларыгызны җиткерә аласыз. Һәм инде бүген бездә кунакта Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге гимназия-интернаты директоры һәм инде укытучысы. Без һөйләштек бит инде унан алда оркестр турында. Һөйләштек балаларга нинди тәрбия бирәһегез. Тагыла хорашкы килә, нимә турында, нисә төр инструментта балалар уйнай һезнең гимназияда? Безнең духовой типи без һәрвакыт әйтәбез, чөнки безнең ул фундамент, безнең гимназияның без аны бөтә якка сыгарабыз. Менә вот һез бүген фагот турында хорашканбыз. Былтыр безгә спонсорлар ярдәм иттеләр, бүләк иттеләр. Безнең менә как раз опера театры Мәскәүдә гастрольдә булды, как раз и шунда егетләргә рәхмәт. Улар шул инструментты безгә алып килгәннәр, шуны Алып, уйнап, карап, чөнки булмай. ул алып кайттык. Надыр шылтыраттылар. Шундай бәхет булдылар инде. Шунда спонсорларга зур рәхмәт әйткән килә. Менә хәзер бүген уже бөтә инструментлар бар. Медно-духовой, деревянно-духовой инструментлар бар. Яңартырга парк, конечно. Анан башка фортепиано, скрипка, виолончель, народный инструменттарның әйткәндә баян, домра, башкорт уен коралдарын әйткәндә курай, думбыра, кулкымыз, вокал, хор. Вокал, хор. Әйткәндәй, хор да безнең ошо иерархия күк эшләнгән, оркестр күк. Бәләкәй хор, өлкән хор була торган. Һәм уртасы. Хәзер уртансыгыла бар инде. Был хорга күпселек рәвештә кызлар йөри бит инде. Кемләр оркестрга йөриләр, улар хорга йөрмәйдәр. Теләктәре генә булса балаларның йырлайм дип, улар баралар, йөриләр. Аларга дополнительная нагрузка була инде, конечно, но булай безнең вот менә кызлар торалар, улар безнең скрипачтар һәм пианистлар. Менә уларның хәзер нимә йырлаганнарында тыңлап үтә алһак бик һәйбәт булыр. Шаймуратов генерал. Хатта мына тән зымбырлап китте минең ошында. Үзем ингән укырга. Ошо йөр менә. Ошо йөр менән. Өч йөр йырлагайным. Был безнең Министерство образования зур рәхмәт. Улар флешмоб үткәргәннәр. 11 октябрьдә безнең Совет площадендә Шаймуратов генералыбызга асылды. Шуннан һуң безнең мәдәният
Министерство образованиянан флешмоб саранда бөтә кемләр мәктәптәр шул флешмобка Шамратов генерал йырларга әйтеп. Без уйлаганбыз башта оркестр белән бергә хорды куярга, коптерлар белән төшерергә, но вакыт җитмәде. Шуңа без аны обязательно сыгарырбыз һәм безнең публикага күрсәтербез дип. Монда хәерле көн дип язгандар. Шундай һорау, һез Спасская башня һәм инде төрле фестивальләрдә тын оркестрдары менән катнашырга уйлайсызмы, юкмы дип сорагандар. Әзерлек алып барабыз. Әйе, как раз моны һорау безнең якта йөргәндәр, ишеткәндәрне дип уйлайм. Чөнки моны как раз Азат Шахмухаметов турында без бүген әйткәйнек. Азат Галиевич белән бу эште алып бара башландык. Чөнки Спасский башняга булай гына эләгеп булмай. Безнең республикала хәзер эш алып барылып, монда парад үткәрергә Спасский башняга охшамас инде ул, но без башта үзебезнең фестивальдә үткәрәк, шунда күренһәк, сборный оркестрда эшләп республиканан без Спасский башняга алып бирһә тырышырбыз. Барга ният бар инде. Әйе, безнең бар, уже 2 ел без аның турында уйлайбыз. Но пандемия безне рус әйткәндә подкосила әзрәк кенә. Балалар дистанционкала белемдә алып ала алмайлар инде. Чөнки хәзер моны алып барабыз эште. Монда урыс телендә язылган, тиз генә укып үтәм. Добрый день, хочу выразить благодарность всему педагогическому составу гимназии от выпускников 2009 года, что дали нам хорошую школу не только в музыке, но и в жизни. Еще хочу поблагодарить своего преподавателя Флориса Винарисовича Артур Валитов. Вот, Тимәк, безне карап ултыралар, Артурга ла кайнар сәламнарыбызны yetkерәбез. Һәм тагыла бер хәбәр килеп yeткән. Хәерле көн. Мин үзем 1990 елда ошо мәктәптә беттем һәм бөтәһенә зур рәхмәтемне белдерәм тәрбиячеләргә һәм инде укытучыларга дигәннәр. Менә 90 елда беттеләр дә һаман да йөрәкләре тулып безгә шулай дип язып ултыралар. Һаумыгыз, хәерле көн. Минем һезгә һорауым бар. Интернетка балаларны ничә яшьтән бирергә була? Без 2нче ел 1нче класска барабыз. Баланың һәләте бар, белешмәләр өчен номерларын әйтеп үтәгез, бик һәйбәт булыр дигәннәр. Безнең мәктәпкә 5нче класстан алалар. Безнең вакытыгыз бар мәктәпләргә йөреп, иргәлә музыкаль мәктәптә булса ла балаларны йөртегез, чөнки безгә килһә, улар уже более подготовлены дип килә инде. Безнең мәктәптең информация ул сайтта бар. Сайтта карагыз, безнең группа ВКонтакте бар. Һораулар булса языгыз, уялмагыз, без анда вис җавап бирербез. Һәм анда телефондар да бардыр. Телефон бар, сайтта вис язылган информация, бөтә информация бар. Менә выпускникларга язган, яңа һорау биргәндәр инде һәм рәхмәтләрен әйттеләр. Безнең выпускникларыбызга рәхмәтемне белдерәм килә, чөнки менә бүген безнең ассоциация выпускников бар. 90 елда бүткән выпускниклар да әйтеп сыктыгыз, улар безгә һаман киләләр. Безнең традиция бар, гимназияның һәр 1нче суббота февральдән елыш встреча выпускников дигәндә. Без Алла бирһә быел 2 ел үткәрмәдек, 2 елмы? 3 ел үткәрмәдек, чөнки пандемия вакытында елышырга ярамый инде. Быел без обязательно бернинди хәл килеп сыкмаһа, безнең юбилей, без уже 15 мартта Башкортстан концерт залында уже әзерлек алып барабыз. Ул юбилей гына үткәрмәбез. Без аны месячник нитеп алып барабыз, чөнки анда курсы повышения квалификации була, конкурс наследие ЮНЕСКО белән бергә үткәрәбез. Һәм научно-практический конференцияларда алып барабыз, конференция укучылар, бөтә гимназиялар без йыерга уйлайбыз, ният бар. Һәм Мына встреча выпускников үткәрәбез дә, шуның белән 15 мартта гала-концерт без аны шулай итеп юбилей концерт үткәрербез дип ышанабыз. Безнең шундый не бар. Амна тагын выпускниклар турында әйткәндә, безнең целый ассоциация бар. Мына һаман недә очрашабыз, һөйләшәбез, WhatsApp'та группаларыбыз бар. Һәм выпускниклар үзләре әйтәләр, һезгә ничек ярдәм итәргә дип. Улар хагыналар, киләләр. Алардың ярдамы безгә нык күп күс бирә. Чөнки ул яшәгән сактала, был гимназия укыган, яшәгән сактала, ул битендә икенче өй булып кала. Чөнки ел дәвамында 1 ел гына түгел, 6 ел
5 класстан әгәр дә укырга килде икән бала, 6 ел буе был бала шунда яшәй, был мөхиттә үсә, кешеләр менән аралашырга өйрәнә, үзеңдә ничек икенче кешеләр менән Мәсәлән, ул мөхиттән сыгып китһә лә, икенче кеше менән ничек дөрес аралашырга, ничек үзеңне тотарга һәм инде әлбиттә иң шәп әйбер ул да була белем менән сыгып китә бит инде һездән. Менә Флорис Финансович, һез менә нисәмә елдар буе эшләйһегез ошо гимназияла. Һезнең бер вакытта ла булманымы үкенүләр был гимназияла эшләгәнгә? Бер вакытта үкенү юк. Мин көн һайын эшкә барам, укырга йөрәгем төпелдәй, шуннан килеп кердек класска, егетләр белән күрештем. Мәйтем, инструментларны алдык кулга. Шуннан йөрәк успокаивается, рәхәт кенә. Бөтә гомер искә төшә бит инде. Үзең шунда обедында, кичке урынны ашап, иртәнге ашты ашап, бөтә элекке поварлар искә төшерәң бит инде. Шуны сагыштыраң. Шуңа мәктәпте яратып һағынып көн һәр киләң инде, эшкә. Былай әйткәндә, бер дә Үкенү булманы. үкенү юк. Только горурланым. Әле үземдең малаемда укыгас, ул шундый патриот үзе. 2 класста укый, сыйныфта, тынлы оркестрда уйный, фән рәйестә. Тоже с воодушевлением бара инде оркестрга, ярата. Әйтәм, андый балалар үскәс, ул, значит, будущий бар мәктәптең. Тимәк, шулай була бит инде. Шулай. Менә һезнең бит төп инструмент валторна булып тора. Валторнанан тыш ниндәй тагыла инструментларда уйнарга яратаһыз? Ниндәй инструментларда уйнарга? Курай. Курайды ла алып уйнап ибәрәм. Ринат Рифовичты беләбез, ул курайды һәйбәт итәгән. Шуннан баянда мин интернатка, мәктәпкә укырга ингәндә гармошкала уйнап кердем бит инде. Гармошка менән. Шул ана ләңгә Шаймуратов генерал Юридән тагын инде йөрде. 3 ел йөрлаган. Өфе юкәләре йөрлаган. Өфе юкәләре. Ул вакытта Зайнул Рахманович Аминев директорны безнең. Әйдә, улым, тагын йырла. Анда Харис Аминов утыра, шуннан Танза Закирова нидер. Завуч Леонид Маркович Иванов. Шуннан мине гармошкан. Все, булды, Хисамудинов. Я тоже на аккордеоне играл, Менә мин хәзер дирижер ти, һиңа духовой инструмент будет ти. Ул вакытта белмәйбез инде, валторна икән. Яра дип баштайып. Шулай инеп китте. Димәк, үзләренә уларга күренгәндер инде. Ана физиологияны карарлар бит. Теште каранлар, шон ирендә строение все. Әйткәндәй, тынлы инструментка һәрбер укучы тап килмәй бит. Шулай. Чөнки уларның тешенән тыш, үзегез алдан әйтеп үттегез бит. Яңактарга карайлар бит. Әле үзем шуның менән медицина яктарынан нык карайбыз бит. Безнең медицина яктарынан без беренчедән карайбыз. Башта шуны карайбыз. Чөнки без әйттек бит, менә тың уен коралдарында алынганда давление башка нык килә булай да. Травма булса, ул последствия нык көчле булырга мөмкин. Беренчедән, потом шуннан Флорис әйтте инде, губной аппарат весь. Теш, ирендәре, телен дә карайбыз инде. Үз ишкалар. Соответствие килмәһә, без аны уже карайбыз икенче уен коралдарына. Ул бала теләһә, шул баянгамы, домрага анда килеп сыха инде. Шунда тоже үзенең нидәре бар инде. Шуңа без анда обязательно карайбыз. Минең истә тагыла безнең шулык теоретиктар дип әйтәбез инде. Ул да сольфеджио һәм инде теория музыканы укыткан укытучылар безнең көчле. Хәзер дә шундай көчле укытучылар эшләйме хәзер? Бүгенге көндә безнең мондый провальный вакыт булган, чөнки менә нулевые дип әйтергә була. Балалар без кайдан анда теге институтка студентлар бармайны укырга. Уфа сәнгать училищега мин ул вакытта эшләйнем. Мин ул һаман күз алдында балаларда абитуриентларда без тыштан йыйнык. Безгә как анда нинди конкурс торганда мөмкин. Шуннан һуң менә шул ниндидер шул вакыттан цепочка белән килде
кемдер укыта, без образованный практически. Пробел шундай булды. Пробел булды. Теоретикта бүгүнкү күндө биз мына айттым бит соглашение сотрудничества институттан студенттарын алабыз, выпускниктарды, әмма выпускниктар булмагала 4-нче курс студенттарын алабыз. Һәм училищенын выпускниктарын обязательно теоретический нелер белән булган. Чөнки бит инде теория буенча алып барган кеше ул төп элементтарның береге булып тора. Уйнаган сакта база булып тора. Тагыла мына инструменттарга килгәндә, инструменттар тигез керәме, юкмы? Бұл бит инде һәр вакыттагыса яңыртып торга кирәк бит инде Бер уларны. 90% износ битен. Дөресен әйткәндә шулай. 90%. Димәк, аны яйлап төрле бит инде сыганактардан алып һез гел ошай дип яңгын алырга тырышабыз. Ямайбыз, менә быйманы ямайдар бит. Кишилеп тора, ямап тора, тишеп тора. Хатып алырга безнең чөнки без министерство образованияга карайбыз, и анда статьялар һәм федеральный проекттар улар безгә тап килмәй. Мына культурала, анда федеральная программа по культуре бар, и анда как раз целенаправленно на приобретение музыкальных инструментов бар. Мында, ну, ананда караһаң да зур рәхмәтебезне әйткем килә миңа министр образования, министерство образования һәм улар Аврора безнең центр одаренных детей и молодежи Аврора бар. Алар аша безгә музыкаль инструменттарды һатып алгандар. Гафу итегез, 9 миллионлык рояльды һатып алып сәхнәгә куеп, ул тоже бит күп акса. Һәм ана тыңа уен коралдарын алгандар. Рояль дигәндә Айбулат Вакиловичка зур рәхмәт әйбит. Айбулат Вакиловичка зур рәхмәт. Рояль өчен отдельно рәхмәт. Ну, аңа рәхмәт, тың уен коралдарын да тоже вот шул вакытта алынган проектор безнең бүген светодиодный сәхнәләр туралы вот Күпчелек сыгымдар талап проект. Һәм мына износ турында әйткәндә, износ кына түгел, балалар бәләкәй бит. Улар өстенә утырырга аламагыт, улар теге кроватьта ятып гындырырга. Но мен бүген ата-әсәләргә зур рәхмәтемне әйткем килә. Безнең родительский комитет бер көчле быел эшләй башланы. Улар мына без әйтеп каранык, что мына износ инструмента, мына пользование инструментов дип мундштуки, трости, ремонт хотя бы нитәргә кирәк, улар безгә прямо сразу, пожалуйста, вопросов не будет, без ярдәм итәрбез дип. Без ышанабыз, чөнки мына әдрәк зарабатывать итеп, гранттарда катнашып, без уен коралдарын яйлап ия башларбыз дип ышанам. Һәм министерство безгә, думаю, ярдәм итер. Шунан тыш, әлбиттә, мин үзем дә күргәнем бар. Хатта кемдер инде һәйбәт шөгыльләнә, ата-әсәгә хатта үзелә балаларына инструменттар һатылып алып торып. Хәзер гына хатып. Кисәгенә минең укусым Карадил районыннан. Тимур Ахмадишинга ата-әсә алдылар. Ямаха, Алторны Мәскәүдән җибәрделәр. Почта аша килеп алдылар инде. Шулай бит. Мин дә күрдем анда каршы. Әгәр дә баланың үзенең теләге бар икән, ата-әсәгә күп нәмәгә. Теләге бар, ул теләк көн һайын туа бит инде. Теге бала үзе үзенең перспективасын белә, уже мин аңа әйтәм перспектива, Мәскәүдә укыйһың, Алла бирһәм әйтәм, шулай кеше булаһың, давай. Тропинка бармы әйтәм безнең. Бөтә ердә әйтәм, безнең укучылар элеккеләр, выпускниктар эшләй әйтәм, укыйлар, помогут всем этим, всем миром. Әйткәндә, мин үзем дә ишеткәнем бар, мына Мәскәүдәге кемдер оркестрда эшләй, кемдер кайда эшләй, бер-беренә ярдәм итеп, эшкә урнаштырырга. Мәсәлән, әгәр дә бер оркестрда шул җитмәй икән, мына шул булгынты торба, әйбәт, мына шунда ошо оркестрда торбала уйнаса кирәк дип, бер-беренә һөйләшеп, бер-берен эшкә урнаштырган хәлләрдә лә мин ишеткәнем бар. Ул һаман да шулай бара. Дирижерлар шулай әйтә, менә безнең укучылар выпускниктар, дирижерлар бит инде. Шулар әйтәләр тоже. Хәзер телефон аша ни эше. Егетләр шумовочники есть диләр. Берем на службу. Потому что проверенный мәктәп безнең. Служительләр тугры, без всяких дигәндәй. Мына тагыла монда хәбәр килеп иткәндәр. Сәлам, мин 90-сы ел сыгарылышы 11-нче А. Әлеге көндә классташыбыз Ахат Казин мобилизацияла, уга һаулык, исәнлек, һаулык теләйбез. Һезгә лә һаулык, уңыштар дип язгандар. Тагыла
әйтеп үтегез әле зинһар, якын арала тынлы оркестр менән концерт буламы, юкмы дип сорагандар. О, рахмат. Біз как раз ул безнең больной вопросыны хороводга ала бирһә, без көтәбез автобус. Быел безгә автобус ала бирһә килеп итә, безне ышанабыз инде. Без ала бирһә икенче елдан концертларда кире восстанавливать итәбез. Чөнки ул профориационный эш белән без сыгырга теләбез. Менә былтыр без үз концертларда катнаштык, үз районнарда, беренең Карайдел районында, калаһында безгә анда администрация безгә автобус биреп, монда килеп безнең балаларда алып, анда ашатып, эсереп, ял иттереп, инде шунда безнең балалар концерт бирделәр. Нык улар балалар өчен бирделәр. Балаларды караһалар, икенчерәк бит анда уже. Анда патриотик концерт булды, нык көчле и нык укшаны. Безгә зур рәхмәтләрне белдерделәр. Карайдел районының администрацияның главаһы, образованиянең, культураның, шуңа без ышанабыз, безне көтәләр дип уйлыйм. Без районнарда ала бирһә сыга башларбыз дип. Гимназияла нисә тапкыр ашаталар дип сорагандар. Был бер бала язган шикелле. Мына иң беренче, Шуннан башларга кирәк. Шуннан башларга кирәк ине безнең эфирдә. Безнең договор буенча 5 тапкыр, но безнең экономия нык көчле килә, без бит торги аша үткәрәбез. Айс безнең анда экономия килеп сыга, шуңа без 6 тапкыр балаларга киске кефир менән, ряженка һәм йогурт бирәбез инде. 6 тапкыр. Нык әйбәт ашаталар, без быел аутсорсингка күчердек безнең столовыйда. Анда аутсорсинг, улар ресторанное питание. Бездә ресторан питание ашатмайдар инде, конечно, но анда быел поварлар 100% ашый башланылар. Но балалардан без мониторинг алып барабыз. Безнең хәзер әйбәтне эштә родительский комитет турында әйттем инде. Безнең хәзер шулай итеп килеп сыга. Кем ата-әсәйме буш булһа, улар безгә моннан безнең гимназиягә киләләр дә көне буе шунда үткәрәләр. Карайдар, нисек бала, алың балаһы нисек яшәй, нисек укый, дәресләрдә утыралар, һәм столовыйга йөриләр. Без аңа ашатабыз инде. Олимпиадага йөриләр. Олимпиадага карайдар. Аташыйлар. Шуңа әйбәт ашаталар. Хәзер менә был атнанан буфетта эшләй башланы. Вот, шәп. 15 ел элек төрле икенче төбәктәрдән, ул да булһа Силәбе, Курган, Хамар өлкәһеннән, икенче регионнардан башкорт балаларын алып килә торганнар укырга. Белем йөри торган. Мин Оренбургская өлкәһенә атласыны. Хәзер шундай практика бармы, юкмы? Бар. Менә безнең Министерство образования белән проект белем дигән регионнарга сыгабыз. Мин аларга теге нисек яшьтер на хвост инде сажусь инде алар белән кәмәләренә утырып бергә барып или һәм укытучыларымды ибәрәм, курайсыларды, думбрасыларды, безнең башкорт милләтебезнең оен коралдарын күрсәтергә дип. Шуннан шул проекттан, был форумдан безгә балалар килә башланалар. Нык күп, потому что ата-әсәләре күрәләр. Безнең быел моны нык көчле Силәбе областеннән Сосновка районыннан күп китерәләр. Анда Рабига апай караһа был каналды, мин зур рәхмәтемне аңа белдерәм, чөнки ул был направлениены нык көчле эшләй. Ул элегелектән әйткәндә, элегелектән эшләй. Быдан поставщик дибез Челябинск областынан шуңа был күлүдән түгел, безгә зур рәхмәтебезне сын күңелдән белдерәбез Рабига апай. Ул представитель башкирской диаспоры по Челябинской области, Сосновский районда конкретно. Быел безнең Оренбург областынан килделәр, шуннан һоң Самараннан 4 бала килергә тиешне, тәки килеп җитәлмәделәр. Санкт-Петербургтан безнең 2 бала укый, Санкт-Петербургтан даже Томскидан безнең 1 бала укый, Хмаоннан 2 бала укый, һәм Подмосковье, Подольскидан 1 бала килде. Кайдандыр безнең туралы белделәр икән. Безнең обычно теге якын областтар булһа, республикалар, ул аптырак түгел инде. Менә Мәскәү, Санкт-Петербург, Томск уже безгә безнең өчен горурлык. Сын әйткәндә, чөнки география расширяться итә, безнең статусыбызда, безнең рейтинг бик яхшы влияет инде дип.
Мына Hungarala бин тагыла әйләнеп үткем килә шундай төрле мәктәпләрдә насар хәлләр дә булып үтте бит инде. Был инде безнең Россия Федерациясы буенча. Безнең менә гимназияла нисек хак буенча. Ата-әсәләре менә укырга биргәндә ул бит инде һезгә үз балларын шай һезнең канатыгызда астын калдыра. Был һезнең канат асты хакмы, юкмы? Беләһезме, Фатих, мин һәр бер кис йоклар алдынан мин Ходайдан теләйм инде тыныслык булсын был төнен дип, үтсен дип, чөнки аны әйтеп булмайды. Без тырышабыз үзенең яктан. Безнең охрана эшләй хәр, без противопожарная безопасностька һәм неге антитеррористические мероприятияларга хәзер сметна документация үткәрдек инде. Хәзер безгә ала бирһә икенче ел күрсәтһәләр, акса без аның турында эшләрбез. Видеокамераларда без уже кайда гына урын булһа тырышабыз куерга. Ул бар, безнең оснащенный инде. Безнең бер яктан территория, аны вход не сразу найдешь, ты Петер была инде. Шул бер яктан әйбәт. Һәм территория безнең огражденная инде, аны незнакомый кеше үтсә, безнең сразу кнопка эшләй. Шул турала без тырышабыз. Чөнки бу сит балалар түгел, ул безнең балалар. Монда миңа ниндәйдер афиша бирәләр. Был инде Сибай колледжына 25 ел юбилей менән тигән 18 ноябрь үтәсәк һезнең концерт. Шулайракмы? Мин бүген әйттем бит, Ильяс Сафин безгә кунакка килде, оркестрман. Монда инде Ирик Мурзабулатов кунакка киләсәк. Менә шул хактала менә безнең телевизор караусыларыбыз матур итеп торып карап, һәм инде сәгать нисәлә башлана дигәннәр. Ул башлана 10:30-да. Улар киләләр икенче проект белән әдерәк Уфа сәнгать училищела концерт куялар. 17 ноябрьдә, бездә куналар да, бездән аларда рәхим итәрбез дә. Шуннан икенче көн бушка улар безнең балалар өчен 10:30-да концерт куялар. Итәсәк. Флорис Иванович, менә эш бара бит инде, кызу бара. Оркестрга ла бит инде без һәләшеп үттек бит инде. Оркестрда безнең бит инде күтәрелеп бара дип әйтәк дөрес булыр. Чөнки бер вакыт безнең оркестр шундай бөтә Россиягә данлыклы була торган. Был оркестрның һаман да шундай данлыгы бармы, юкмы? Һезнеңсә. Минеңсә, данлык төшеп тә ала, менеп тә китә. Менә шулай лекала йөри шулай. Шундай. Бұл енді мұна әйтіп өттіңіз бит инде 2000 елдың нинде дә булһа теге демографическая яма дип әйтәләр бит инде. Шулда нык тәэсир иткәндер инде. Ну, без ул яманы үттек, хәзер бит икенче шул балаларның балалары безгә килә инде. Хәзер уже 22 ел. Ул 20 нулевой итеп хәзер уже икенчерәк. Но иң башта бүгенге безнең передачала Флорис Финарисович һорау бирдегез, ул җавап бирде. Балалар аерыламы? 20 ел электәге быелгы хәзерге балалар белән аерыла. Хәзерге балалар да әдрәк теге көчләтергә кирәк укырга. Чөнки анһала бит влияет оркестрның исполнениега. Но бит тырышабыз. Көрәк тота белмәйдер хәзерге укучылар. Мин Көрәк тормайды, конечно. Көрәк тота белмәйдер. Безгелек рәхәтләнеп торып Без үзебез бүтә тарихта инек. Хорап торып ала торган. Конечно. Һезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен. Менә безнең кызганычка каршы шулай дип эфир тәмамландыла куйды. Вакыт табып килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта Газель Мөхәммәдов исемендәге гимназия-интернат директоры Ринат Рифулы Халиков һәм инде Башкортстанның атказанган артисты Газель Мөхәммәдов исемендәге гимназия-интернат укытучысы Флорис Винарисулы Хисамеддинов булды. Мин һезгә уңышлы көн теләп хушлашам. Һау булыгыз.